Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Пасха гыйбадәтенең шулай соң башлануы, руханилар сүзләренчә традиция генә түгел, ул тирән символик мәгънәгә ия. Нәкъ менә төнлә караңгы вакытта Христос терелә. Пасха гыйбадәтләре, әлбәттә, олы көн. В этом большая заслуга моих родителей. Папа меня обычно возит на кружки. Благодаря ему я всегда успеваю на занятия вовремя. Гаилә энергиясе. Луч телекомпаниясендә яңа социаль медиа проект. Когда Гагарин полетел в космос, какую известную фразу он сказал? Гагарин очышы. Космонавтика көнендә Юрий Гагарин батырлыгын искә алабыз. 11 апрельдан 12 апрельгә каршы төндә барлык православие чиркәүләрендә Пасха гыйбадәтләре узды. Әлмәт районында зур постны тәмамлаучы һәм Христос Гайса пәйгамбәрнең күккә ашуын бәйрәм итүнең башлануын билгеләүче төп вакыйгаларның берсе. Ул 10 храмда узды. Казан кафедраль соборында безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Иште дулкынлану һәм зур өмет, алдам тантаналы гыйбадәт. Казан кафедраль соборы шәһәрнең бизәге генә түгел, ә рухи тынычлыкка омтылу урыны да. Гыйбадәтханәдә очраклы кешеләр юк. Һәркем бирегә үзенең тарихы, кайгыруы һәм өмете белән килә. Әбисен югалтканнан бирле Ангелина Никушина чиркәүдә беренче тапкыр. Бүгенге төн сагынуын һәм кайгысын җиңеп чыгуда зур адым ди ул. Последний раз в храме было очень давно, когда было... Без гыйбадәтханәгә әбием белән бергә йөрдек. Минем туган көнем 8 апрель. Ул һәрвакыт Пасхага туры килә иде. Әбиемнән башка бүтән гыйбадәткә йөрмәдем. Һәм менә бүген беренче тапкыр килдем. Минем өчен аннан башка чиркәүгә килү бик авыр иде. Я собралась и решила посвятить службу. Для меня это было очень тяжело. Очень тяжело прийти в храм без нее. Олы көн христианнарның якты, күркәм, өмет, яз һәм рухи яңарышын символлаштыручы бәйрәм. Каждый верующий православный христианин знает, что этим величайшим святым событием, воскресением Христовым, для православного христианина, верующего, исповедующего Христа как истинного Бога, это возможность также войти в Царство Небесное, которое Он уготовил для всех любящих Его. Пасха гыйбадәтенең шулай соң башлануы, руханилар сүзләренчә традиция генә түгел, ул тирән символик мәгънәгә ия. Нәкъ менә төнлә караңгы вакытта Христос терелә. Кыңгыраулар тавышы астында хаҗ йөреше башлана. Дин тотучылар руханилар белән бергә чиркәүне әйләнеп чыга. Бу юлы Гайса пәйгамбәр белән очрашуны символлаштыра. Бәйрәм моның белән генә бетми, киресенчә, ул әле башлана гына. Якты атна дип аталган алдагы атна христианнар тарафыннан бер өзлексез, озын һәм шатлыклы көн буларак бәйрәм ителә. Алсу Нуриева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Луч телекомпаниясендә гаилә кыйммәтләренә багышланган «Гаилә энергиясе, тормыш энергиясе» дип исемләнгән социаль медиа проекты старт алды. Анда күп балалы гаиләләр катнаша. 15 минутлык программада алар кичке аш әзерли. Беренче сезонда проектта Татарстанның көньяк чыгышындагы 5 күп балалы гаилә катнашачак. Беренчеләре Шайгардановлар. Безнең төшерү төркеме алар белән якыннанрак танышты. Артур һәм Руфина Шайгардановлар җаваплы һөнәрләр җаваплылыгын зур гаилә белән бер юлы уңышлы алып бару үрнәге. Руфина Бөгелмә Татнефтеснаб базасының сәнәгать куркынычсызлыгы белгече. Ә гаилә башлыгы Артур Орск нефтехимда инженер. Ир белән хатын өчен беренче урында гаилә. Улысы Самирга 16, Амалига 13, Тимурга 11, игезәкләр Акмаль белән Адельга 6 яшь. Разница в возрасте у детей небольшая. То есть по мере того, как... Яшь айырмасы балаларның кечкенә һәм зурлары үсә барган сайын алар безгә карап ярдәм итәләр. Без сорамыйбыз да, алар үзләре ярдәм итәргә, тотып торырга, карарга кирәклеген сизәләр. Шулай итеп, алар да үз ягыннан җаваплы. Менә шуның өчен мин аларга бик рәхмәтле. Барысын да бергә эшлибез. Ответственность несут. Вот им за что большое спасибо, благодарность, потому что все сделано вместе.
У меня свои определенные задачи, вот пока супруг... Гаиләдә минем үземнең бурычларым. Тормыш иптәшем балаларын түгәрәкләргә йөрткән арада мин өйдә кичке аш әзерлим. Мин һәр көн ашарга күп итеп пешерәм. Шулай һәр көн уза да китә. Яңа көн нәкъ шулай уза. Без моңа бу тәртипкә күнеккән инде. Без һәр вакыт ял итүне дә күздә тотабыз. Санаторийларга баруны яратабыз. Татнефть ярдәмендә без мондый хезмәттән файдаланабыз. Благодаря вот Татнефти мы пользуемся такой услугой. Күп балалы гаиләдә шунысы җайлы һәм рәхәт. Балалар бергә үсә ди әти-әниләре. Алар кечкенә чактан ук белешергә кирәклеген белә. Абыйсы белән сеңлесе арасындагы мөнәсәбәтләрен ничек булырга тиешлеген күрә. 5 бала, 5 төрле дөнья, 5 төрле уникаль характер. Ләкин Артур һәм Руфина өчен бу беренче чиратта бер дус гаилә. Ата-аналар мондый гаиләдәге балаларның кечкенәдән үк тормыш дәресләрен узуларына ышана. Мама у нас добрая, красивая, отзывчивая, всегда всем поможет, все сделает. Папа у нас тоже очень добрый, всем помогает. Ну, я очень рада, что у нас многодетная семья. Мне с ними очень весело. Воспитывали меня хорошо. Достойно, я воспитанный человек. У меня вечером есть кружки. Из них это брейк-данс, шахматы и футбол. По шахматам у меня есть 3-й юношеский разряд. В этом большая заслуга моих родителей. Папа меня обычно возит на кружки. Благодаря ему я всегда успеваю на занятия вовремя. Шайгардановлар күп балалы гаиләнең зур команда булу үрнәге. Анда һәр приз һәр кемгә бүленә. Ә безнең кичке аш проекты дәвам итә. Алда яңа геройлар һәм яңа тәмле кичке ашлар көтә. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Он 12 апрель космонавтика көне. Нәк 65 ел элек Юрий Гагарин Восток-1 крабында кешелек тарихында беренче тапкыр җир тирәли орбиталь очыш ясый. Бу бөтен Россия өчен әһәмиятле вакыйга. Бөтен Россия җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү үзәге сораштырулары буенча россиячеләрнең абсолют күпчелеге Гагарин батырлыгын милли горурлык символы дип саный. Һәр өченчесе үзе дә космоста булырга теләвен белдерә. Әлмәтлеләр бәйрәм турында хәтерлиләрме һәм ул алар өчен нәрсә аңлата? Бу хакта алдағы минутларда. Быел бәйрәм аеруча зур масштаб ала. Россия Федерациясы президенты указы белән 6 апрельдән 12 апрельгә кадәр беренче мәртәбә илебездә космос атнасы үткәрелә. Аның кысаларында төрле төбәкләрдә меңләгән чаралар үткәрелә. Без дә бүгенге көнне әлмәтлеләр хәтерли микән һәм космонавтика көне ничек каршы алулары турында белергә булдык. Бүген нинди бәйрәм? Космонавтика. Иә. Үзегездә космоска очырга теләр идегезме? Юк. Я очень горжусь. Это замечательно. Вот, это меня вдохновляет. Я поэтому брейкдансом занимаюсь, потому что хочется тоже как-то летать. Для меня это праздник, повод не забывать, что нет ничего невозможного, когда есть смелость, любовь к своему делу и единство. 65 ел элек кешенең космоска беренче очуы тарихны үзгәртә. Галәмне буйсындыру кешелек дөньясы өчен алгарыш һәм үсеш символы булып тора. Һәм бу хәзер дә шулай. Галәм киңлекләрен үзләштерү, өйрәнү дәвам итә. Бу әһәмиятле вакыйганы Луч телекомпаниясе балалар остаханәсендә дә игътибарсыз калдырмыйлар. Многие часто говорят, что на Луне побывал Юрий Гагарин. Нет. Юрий Гагарин – это первый человек в космосе. На Луну первым слетал американский космонавт Нил Армстронг. Яшь балалар өчен космик киңлекне үзләштерү тарихына багышланган танып белү остаханәсе үткәрделәр. Балаларга космосның нинди икәнен, космонавтларны очышларга әзерләү ничек оештырылуы һәм кандидатларның орбитага китәр алдыннан нинди кырыс сынаулар узуы турында сөйләделәр. Яшь хәбәрчеләр блиц сораштыру вакытында үзләренең белемнәрен дә тикшерә алды. Кто мне скажет, на какую планету летал Юрий Гагарин? В космос! Ни на какую, правильно, в космос. Он был в открытом космосе. Когда Гагарин полетел в космос, какую известную фразу он сказал? Полетели!
Красавцы! Космос атналыгы хәзер фән һәм технологияләр 10 еллык кысаларында бөтен ил буенча ел саен үткәрелә торган традициягә әвереләчәк. Димәк, Әлмәт һәм Россиянең башка шәһәрләрендә яшәүчеләрнең илебезнең космонавтикасы тарихына кагылырга һәм бәлки булачак йолдызлар киңлеген тикшерүчеләрнең яңа буынын илһамландырырга мөмкинлекләре күбрәк булачак. Алсу Нуриева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ижади процесслар фабрикасында космонавтика көнен тематик концерт белән билгеләп үттеләр. Орбиталар турында җырлар, ерак йылдызлар турында театральләштерелгән эскизлар һәм гомуми бердәмлек атмосферасы. Первый луч, первый дождь, по весеннему Арбату ты идешь. 12 апрель буыннарны берләштерүче дата. Әлмәт студентлары өчен бу календарда гади генә көн түгел, ә үз талантларын күрсәтү өчен менә дигән сәбәп. Кичә программасы бой булды. Лирик җырлар да башкарылды. Йолдызлар арасында кешелекнең киләчәге турында заманча спектакльләр да тәкъдим ителде. Театр миниатюралары кичәнең күркәм күренешенә әйләнде. Студентлар юмор һәм тирән мәгънә белән фантастик сюжетлар уйнадылар. Это интеллект, чистый, прекрасный интеллект. Мой интеллект фиксирует противоречия. Какое? Вы назвали мой интеллект чистым и красивым, но в 3 часа 14 минут вы смотрели романтическую комедию, и у вас активировались слезные железы. Идея была в том, что есть робот, то есть изобрели андроид. Әлеге постановканың идеясы шунда иде, роботка кеше йөрәген куярга теләгәннәр, ләкин бу мөмкин түгел. Менә без аның юлын күрсәттек. Бу мәхәббәт, дуслар һәм ахыр чиктә аңа куеласы йөрәк уйлап тапканнар. Ә аңа инде ул кирәкми, чөнки ул кешеләргә мәхәббәт аша үз йөрәген тапкан инде. И под конец изобрели сердце, которое можно в него внедрить, но ему оно уже не нужно, потому что он своим путем как раз-таки обрел сам свое сердце. Ижад студент тормышының онытылмас өлеше. Мондай бәйрәмнәр коллективларны берләштерә. Төрле курс студентларын бергә җыя. Бүген алар җырлыйлар һәм уйныйлар, ә иртәгә безнең космонавтларның батырлыкларыннан илһамланып, булачак һөнәрләрендә биеклекләрне яуларлар дип ышанып кала оештыручылар. Алсу Ахмаджанова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Когда ты зазвучишь, сердце мое. Тарихи вакыйганы мирас спорт сәламәтләндерү комплексында да игътибарсыз калдырмыйлар. Биредә космонавтика көненә багышланган йөзү буенча ярышлар уза. 5-нче ел рәттән уза торган чарада быел 473 катнашучы үз көчләрен сынап карый. Традиция буенча ярыш башланыр алдыннан спортчыларны видео элемтә аша Россия космонавт сынаучысы сәламләде. Антон Шкаплеров барлык катнашчыларга да җиңеллек һәм җитезлек теләде. Космонавтика көненә багышланган ярышлар ике күрше регионнан, Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан иң көчле йөзүчеләрне берләштерә. Барлыгы стартка 473 спортчы, 246 егет һәм 227 кыз чыга. Катнашчыларны 8 яшь категориясенә бүлделәр. Күптән түгел йөзүдә үз юлларын башлаган кичкенәләрдән алып, бүген инде нәтиҗәләре өлкән разрядларга якын булган яшүсмерләргә кадәр суда көрәш кызу һәм һәр секунд өчен барды. Йөзүләр арасындагы тәнәфесләрдә яшь йөзүчеләр космонавтика көненә багышланган стартларда катнашу аларда горурлык хисе тудыруын ассызыклый. Дмитрий Колчин Питрәч спортчысы. Бассейн, старт, юл һәм максатны үз иченә алган кечкенә космос ди ул. Мне как минимум нравится соревнование в том, что ты зарабатываешь на этом опыт, улучшаешь свои результаты, и просто это весело. Именно для меня так. Иң яшьләр 50 метр, урта яшьтәгеләр һәм өлкәннәр ирекле стиль һәм брас белән 100, комплекс белән 200 метр йөзде. Вода – это тоже определенная среда, в которой приходится... Су космос сыман ук бер мөхит. Анда балаларга күнегүләр ясарга, шөгыльләнергә, үзләренең спорт нәтиҗәләрен күрсәтергә туры килә. Аларның искиткеч нәтиҗәләрен күрсәтүен телибез. Бу ярышлар матур традициягә әйләнде. Ел саен географиядә зурая, катнашчылар саны да арта. Каждый год более представителей других регионов просятся приехать к нам.
Космонавтика көненә багышланган ярыш яшь спортчыларга үз көчләрен, чыдамлыгын һәм техникасын сынап карау, ярышларда тәҗрибә туплау һәм яңа дуслар табу өчен яхшы мөмкинлеккә әйләнә. İlk oğlumla yapıyordum. İkisi de yarışalar. Yani Bereke oğlum 16. yılısı 2 zaprıfta 4. orun aldılar. Bir kuşay. Basın ağzına gaybet. Maturmunda. O evet uyuşturganlar koğullu. Birinchi martaba qatnashasizmi bu yarışlarda? Yok, yıldakiler. Müslüm'e yürüyoruz. Bundan sonra Aktanış'a yürüyoruz. Alar bizge yürüyoruz. Kurşu teritoriyalar, bütün Kurşu rayonlar. Иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләр медальләр белән бүләкләнде. Асан Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Автомобиль узышлары, хоккей, кышкы yüзү һәм булары барысы да Амур елгасы бызында. Благовещенск һәм Хэйхэ арасында Зимфест Амур кышкы спорт төрләренең Россия-Кытай фестивале узды. Безнең илләр дуслыгының чын символына әверелгән традицион бәйрәм ел сайын меңләгән кунакларны җыя. Быел беренче мәртәбә чарага Татарстан кунакларын да чакыралар. Алар арасында әлмәтлеләр дә бар. Туган якка кайтканнан соң алар безнең төшерү төркеме белән дә аралашты. Уникаль һәм мавыктыргыч бәйрәм 4-нче тапкыр Амур ярларында кабатланмас атмосфера тудыра. Быел 1-нче тапкыр фестивальдә кунак төбәкләрдә катнаша. Россиядән Татарстан Республикасы булса, Кытай ягыннан Аньхой провинциясе. Безнең командага җан ату һәм ачылу тантанасында катнашырга Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та килә. Фестиваль программасында Россия-Кытай хоккей матчы, кышкы автомобиль уеннары һәм Зэй елгасында кышкы yüзү ярышы. Очень понравился фестиваль. Да все впечатлило, потому что любое спортивное мероприятие – это всегда интересно. Это всегда, так сказать, вот на публику. Это всегда пропаганда. Люди смотрят, уже как-то заражаются, как-то интересуются. Кышкы yüзү буенча ярышларда Россияны 3 команда – Приморье, Татарстан һәм Амур өлкәсе спортчылары тәкъдим итә. Катнашучылар югары әзерлек дәрәҗәсен күрсәтә. Составында 2 Әлмәт һәм 3 Лениногорск спортчысы булган республика командасы эстафетада 3-нче һәм гомуми зачетта 2-нче урынны яулый. Дистанция 25 метров, там плавали на 25. Спортчылар дистанциясы 25, 50, 100 метр булган салкын суда бәкедә yüзділәр. Миннән башка командада Әлмәттән Давыдов Данила, Лениногорскидан Гыйләҗева Любовь, Вахитова Олина һәм Абдеев Ильфат та бар иде. С Альметьевска, с Лениногорска Гелязова Любовь, значит, Вахитова Алина и Абдеев Ильфат. Хоккейчылар да сынатмый. Өлкәнең студентлар һәм яшүсмерләр җыелма командалары Хэйлунцзян провинциясе спортчыларын җиңә. Автомобильчеләр исә тигез дәрәҗәдә чыгыш ясый. Асан Нуриева, Лия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Милли Сенгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.